hürmetli bakışçılar, şulay bakış yaratışçılar. Biz bugün negizde berengi üstürü, berengiге kagılışlı meseleler turunda söyleşirbiz. Onlarga cevap berүү için sözüne Rüstem Zakirovga berem. Табынар тулы булса да, сый-нигъмәт тулы түгел. Шикмәнле мич бәрәңгесен юксынып куя күңел. Шикмәнле мич бәрәңгесен юксынып куя күңел. Бала чакның якты хатирәсе яңаракар бер күздә, яңаракар бер күздә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Бала чакның якты хатирәсе яңаракар бер күздә, яңаракар бер күздә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Чыга аның тәмле исе, аңкып бүтін дөньяга. Бәрәңге икән кешенең ömrü үтми заяга. Бәрәңге икән кешенең ömrü үтми заяга. Тәгәрәткән бәрәңгене хәтерлидер һәр кемдә, яратадыр һәр кемдә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Өмірләніп пішә бит ул юллаучы учагында. Кем сыйламас бәрәңгедән биетеп учларында. Кем сыйламас бәрәңгедән биетеп учларында. Бала чакның якты хатирәсе яңаракар бер күздә, яңаракар бер күздә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Бала чакның якты хатирәсе яңаракар бер күздә, яңаракар бер күздә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Икмәк белән янәшәү кадерле урын алган. Михнәтле елда халкымны ачлыктан йылып калган. Михнәтле елда халкымны ачлыктан йылып калган. Тәгәрәткән бәрәңгене хәтерлидер һәр кемдә, яратадыр һәр кемдә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Тәгәрәткән бәрәңгене хәтерлидер һәр кемдә, яратадыр һәр кемдә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Тәгәрәткән бәрәңге ашап, тәгәрәп үстек бездә. Тәгәрәп үстек бездә. Тәгәрәп үстек бездә.